Хайырлы көн дөнья студиясы тапшыруларын караучы хөрмәтле милләттәшләребез. Бүген бездә кунак бар. Ул Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе Фәрит Фәиз улы Мифтахов. Хайырлы көн, Фәрит Фәиз. Хайырлы көн, салам алейкум. Менә сез һәрвакыт хәрәкәттә, әле бер чара оештырасыз, әле бер чара оештырасыз, яисә үзегез барып кайтасыз оештырган чарага. Әле яңа гына Уфадан кайттыгыз, анда Ислам эшмәкәрләре ассоциациясенең халыкара берлегенең зур конференциясы булды. Сез анда катнаштыгыз. Һәм менә бу чарада татарлар күпләп килгән идеме? Әйтеп китәргә кирәк инде безнең менә Россия күләмендә 2 ел элек менә шул халыкара ислам бизнесының эшмәкәрләренең ассоциациясе берлеккә килде, аның президенты Марат Вазыкович Кабаев, безнең татар егете, без аны бөтенебез яхшы хөрмәт итәбез һәм беләбез. Инде шул ассоциациянең эшмәкәрләр җыелуы ул безнең апрель аенда Төркиядә булды. Шул ук ассоциациягә кергәннәрнең әгъзаларын төрек әгъзалары үзләренең отельләренә чакырып, анда менә шулай утырышлар үткәреп, менә шулай бер атна ял итәргә бергә ял иттек. Әле Алла теләсә, әле менә көз көне октябрьдә шулай традициягә кергә тиеш инде ул яз көне сезон ачылганда һәм сезон ябылганда шул эшмәкәрләрне бергә җыеп, менә шулай бергә танышып, менә Россия гына түгел, башка төбәкләрдән дә, башка илләрдән килеп, алар белән менә шул бер мәйданда эшләгән эшләргә киләчәктә танышырга, чөнки Россия башка чит илләргә дә бик кызык мәйдан. Аның Россия без беләбез күп халыклы, күп милләтле, җире дә күп, теге ресурслары күп. Шуңа күрә әлбәттә Төркиянең продукциясе күп, киемнәре күп. Аларга Россия кергә кирәк. Һәм башка мөселман, ислам илләренә менә Россиягә юл эзлиләр. Әлбәттә аларга менә шул ассоциация аларга Россиядә эшләгән эшмәкәрләргә таныштыруга бик кирәкле эш дип уйлыйм. Алар бик кызыксына. Уфада үткән, Башкортстанда үткән, әле генә менә Уфада яшәгән эшмәкәрләрнең оештыручылары шулай ук безне чакырып, без инде Уфадан әле 350 километр барып, анда менә шул 4 көн бергә булдык. Анда тауларда йөрдек, утырышлар булды. Менә кеше үзенең тәҗрибәсе белән алышынып, шундый Төркиядән 10-нан артык кеше килгән иде, башка Кавказдан бик күп кеше килгән иде. Әлбәттә татарларның эшмәкәрләрен алганда, без инде менә Ульян, Татарстан, Башкортстан, Саранск, Мордовия, Самара өлкәләреннән бөтенесе татарлар иде. Безне шатландыра, чөнки без шунда ук үзебезнең милләттәшләребезне күрәбез һәм киләчәктә мин әле бүген генә сөйләштем Барнаулда Ринат Замалиев белән дигән егет, ул бик эшмәкәр, татар егете, менә Сабантуйларда бик тырышты, бик катнашты, бик оештыру мәсьәләләрен. Шуңа күрә бик актив булганга, мин шулай анда кергә бик теләген белдерде. Чөнки Барнаулда, Алтайда да безнең татар егетләре булсын иде. Чөнки әлбәттә ислам дине ул башка милләтләрне дә берләштерә. Әлбәттә ул оешманың теге дин һәм милләт кенә түгел, анда аның зур шарты менә ул эшмәкәрләр кирәкле эш белән, кирәкмәгән эшләр белән, харам эшләр белән эшләмәгән шундый шартлары. Фәрит, менә ул эшмәкәрләр берләшеп, булар бит инде татарга, милләткә хезмәт итәргә дә тиешләр. Менә нинди эшләр башкаралар алар? Сезнең күз алдында мисал бармы? Без инде эшмәкәр дигәч, эшмәкәр ул инде үзенчә ниндидер дәрәҗәгә җиткән, үзенчә үз эшен булдырган кеше. Әлбәттә ул эшмәкәр булган икән, ул иҗтимагый рәвештә дә теге үзе генә йоклап, үзе өчен генә эшләми. Әлбәттә аның эшләгән кешеләре бар, аның җәмгыяте бар, аның балалары бар, балаларының дуслары бар. Әлбәттә ул җаваплы кешеләр дип әйтергә кирәк. Алар милләт өчен күп эшлиләр, чөнки аларның акчалары бар, аларның желание тагын да үсергә, үзенең бизнесын үстергә, җәмгыятьтә дә менә үсеп, әлбәттә аларның ниндидер дәрәҗәгә тагын да менәселәре килә. Әлбәттә шул бизнес дигәндә ул бит инде бүген аның мондый керме булса, ул бит аны тагын да үстергә, тагын да башка регионнардан чыккач, чит илгә чыгып, менә шулай кешегә бит инде шулай ужлаштырган кешегә кирәк. Эшмәкәрлек шулай булырга тиештер, ул үсәргә тиеш. Минем иптәш малайлар бар, аларга кайсыгын дисәң, нәрсәгә син инде? Сиңа җиткән бит инде. Мин ди башкача яши алмыйм, миңа ул спорт шикелле. Менә кеше бит спорт белән шөгыльләнә, анарга шуның хәле баштан теге авырлык күтәрергә кирәк. Аннан соң өсти бара. Шулай кешедә ул менә, әгәр ул әзрәк кенә өстәмәсә, аның мышцалары шул веска, шул нигә авырлыкка өйрәнә дә, шуннан артыгы кирәкми анарга. Шуңа күрә кеше өстәп торырга тиеш. Шулай ук безнең менә Казанда күргән бәхетле кибетен алсак, Муслимә Хабриевны.
Мен белән сөйләшкәндә, ул әтә кеше ди компьютер шикелле ди. Анда ди флешкадан теге дискетларны алыштырасың да ди, ул үзеннән үзе шулай бит инде. Кешенең мөмкинчелекләре зур. Ана теге миңа җитте, миңа кирәкми дип кенә түгел. Менә кеше һәрвакыт хәрәкәттә бәрәкәттә эзләнергә тиеш. Шуңа күрә тагын бер тапкыр әйтәсе килә, менә шундай мәйданнар булуы. Әлбәттә, ул бит әле эшмәкәрлек кенә түгел, ул бизнес гына түгел, ул бит әле башка кешеләр белән, башка милләтләр белән аралашу, үзеңне күрсәтү һәм инде тормыш тәҗрибәсенә өйрәнү. Менә сез күп кенә игелек эшләгән кеше икәнен без беләбез, күп кенә чараларда катнашасыз, уздырасыз, үзегез оештырасыз, татар матбугатына ярдәм итәсез, менә сез халкым минемне дә яздырттыгыз, башка матбугатларда сезне яздыртып теге укучыларга барып җитә, анысы өчен дә бик зур рәхмәт. Менә сез әйтеп киттегез, шушы халыкара ассоциация, ислам эшмәкәрлеге ассоциациясенең киләчәккә планы кыскача гына әйтсәгез, йомгаклаугыз кайчан һәм кайсы вакытта булачак? Безнең инде әйтеп китәргә кирәк. Мин әйтеп киттем, октябрь аенда Төркиядә киләсе шул бөтен Россиядән һәм чит илләрдән җыелып, менә шулай бергә ял итеп тә шул вакытта аралашу. Әлбәттә, менә 1-4 ноябрь көннәре Сауд Арабстанында әле тарихта беренче тапкыр булган Сауд Арабстан һәм Россия икътисади форумы выставкасы була. Анда план буенча 300 компания булырга тиеш Россиядән. Алар үзләренең күргәзмәне ясап, аларында шулай ислам дөньясына үзенең Россиянең нәрсә эшләгәннәрен күрсәтеп, үзләренең товарларын күрсәтеп, шулай булырга тиеш. Менә әйтеп китәргә кирәк, кемнең теләге булса да, кемнең катнашырга оешмаларның 1-4 ноябрьдән була. Әлбәттә, аның бу мәсьәлә буенча безгә дә мөмкинчелек бар, мөрәҗәгать итәргә, без инде анырга юлларын күрсәтербез. Һәм инде иң мөһиме, мөселман кешегә булгач, шул икътисади үзеңнең тәҗрибәләрең белән бүлешергә һәм алырга да, һәм шул вакытта Мәккә, Мәдинәдә кече хаҗ, гомрә кылу мөмкинчелеге бирелә. Әлбәттә, бу үзенчә әйтәм бит ике яктан да, ул менә файдалы. Рухи яктан да кешегә файдалы һәм шул вакытта тагын бер тапкыр барып, аның эше, бизнесы дөрес микән, дөрес түгел микән, үзенә нидер анализ ясау мәсьәләсендә дә файда булыр дип уйлыйм. Әлбәттә, менә бу зур эшләрнең, менә бу тирәдә була торган эшләрнең берсе. Фәтвәдәш, теләкләрегез нинди булыр? Әлбәттә, безнең инде теләк бергә булыйк, исән-сау булыйк, дөньябызда тынычлык булсын, балаларыбыз, оныкларыбызның рәхәтен күреп яшәргә. Әлбәттә, дөрес яшәү ул безнең кичә генә уйлап табылмаган, безнең инде меңләп елга килгән үзебезнең милләтебез, динебез, әби-бабалардан калган. Шуның белән яшәргә артыгы кирәкми. Менә бүген кебек матур яшәсәк, әлбәттә калганы күреп торабыз. Ул бездән тормый. Ул дөнья күләмендә бүген көндә шундый цивилизация бара, шундый үзгәрешләр бара. Шуңа күрә бер-беребезне саклыйк, милләтебезне саклыйк, телебезне саклыйк. Әйтеп китәргә кирәк, менә тел дигәндә сез бая сорау биргәнегез. Мин менә бу актык чыгышында мин шулай тәкъдим иткән идем. Безнең менә шул халыкара ассоциация үзәгендә депутатлар корпусы ясап, менә бөтен төбәкләрдән, менә ислам, менә шул эшмәкәрләр, кемне депутатлар була, аларны бер шундый корпус ясап, менә аларның бер-берсен регионнардан теге тәкъдимнәрен биреп, бер-берсенә ничектер шул милләт мәсьәләсендә. Менә мин әйтеп киттем, анда әлбәттә рус халкы да бар, әлбәттә бөтенесе 90% алар төрле халык. Кавказ, мин анда шулай әйттем, менә монда без татарлар, башкортлар, менә монда осетиннар утыра, менә Дагестаннар утыра. Дагестанда 30-дан артык үзләренең милләт телләре генә. Без әгәр менә монда утырып, әгәр без ислам гына дип, теге бизнес гына дип сөйләшсәк, нәрсәгә кирәк, әгәр безнең һәрберебезнең үзебезнең ияләребездә телләр бетсә, милләтебез бетсә. Шуңа күрә без бу тәкъдимнәрне кертергә тиеш, без үзебездә милләтебез өчен бергә эшләргә тиеш дип, шундый тәкъдим кертәм. Бөтенесенә бик ошады. Әлбәттә, мин дә килешәм. Рәхмәт сезгә. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта Бөтен дөнья татар конгрессының Казан бүлеге җитәкчесе танылган эшмәкәр Фәрит Фәйз улы Мифтахов булды. Ә мин Гөлнар Шәйхи бүгенге сезнең белән сау булашам.